Казанда ковидтан тагын бер прививка ясату пункты ачылды. Тәүлек буенча эшләүче пункт 7-нче клиник хастаханасы территориясендәге мобиль комплекста урнашкан. Ял көннәрендә вакцина ясатырга теләүчеләргә яңа мөмкинлек барлыкка килде. Эшләми торган ял көндәрендә башкала урамнары гадәттәгедән бушабрак калды. Транспорт бәкеләре дә азайды. Мәктәп укучылары каникулларда студентлар дистанцион белем ала. Ковидтан прививка ясатмаган 60 яшьтән өлкәнрәкләр үз изоляциядә булырга тиеш. Тик бу режимны барысы да үтәми. Нет. А почему? Я вообще не хочу с вами разговаривать по эту тему. Режим самоизоляции пожилым? Никак, без комментариев. QR-код булганда элеккечә үк сәүдә, фитнес үзәкләренә, кафеларга эләгергә мөмкин. Тик төнге сәгать 11-гә кадәр генә. 15 ноябрьдән кинотеатрларга, театрларга, циркка QR-код белән генә керергә мөмкин. Ковидтан саклану чараларын Роспотребнадзор вәкилләре тикшерә. Чаллыда, мәсәлән, 5 оешмада закон бозу очраклары ачыкланган. Эшләми торган ял көннәре ковидтан прививка ясату өчен менә дигән кулай вакыт. Эш бирүчедән рәсми вакыт сорап торырга да кирәкми. Якында урнашкан пунктка килеп, прививка ясатуның бернинди кыенлыгы да юк. Республикада вакциналаштыру пунктлары 171-гә җитте. Соңгысы 7-нче клиник хастахана территориясендә ачылды. Ул тәүлек буена эшли. Битлек режимын үтәүне дә контрольдә тоталар. Җәмәгать транспортында тикшерү рейдлары дәвам итә. Тәртип бозучыларда җитәрлек. Мондый катгый чикләүләр эпидемиологик хәл яхшырганчы бара. Әлегә ял атнасы. Шушы мөмкинлектән файдаланып, вакытында прививка сатып өлгерергә, үзебезнең дә, якыннарыбызның да сәламәтлеге турында вакытында кайгыртырга кирәк. Табиблар шундый киңәш бирә. Фариса Хамматов, Ия Кисицына, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.